Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Сәлах Кулибай. Куян һәм төлке. Куян дусы менән төлке бергәләшеп, кайын төбендә торалар сер һөйләшеп. Куян әйтә: "Ике йөзле безнең аю. Кырагай ул, йөзендә юк хис елмаю." Төлке әйтә: "Үзең дөрес дусым, юнәлтергә вакыт уга тәнкыйть утын. Әллә кемде куркытырдай ул акыра, иптәштәрсә кәңәш бирүдә ятуга. Формалистның как маңлайдың һыны унда. Берәй эште башланыңмы? Кәртә юлга. Колхоз эше бит ай һайын артта кала. Әй үз һүзле, хак һүз әйтһәң яман карай. Тура карап әйтер вакыт китте кырдаш. Ошо аю менән безнең колхоз уңмас." Дигән һүзләрдә гәпләшеп торган сакта, аю капыл үзе килеп сыкты арттан. Аю шунда: "Кемдер бында?" дип кычкыра. Куян менән төлке хазга ялт ыскына. Мәгънә шунда: куркак үзе ситтә була. Хүзләрең хак икән, һин хис куркма, туган. Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз.